Хайырлы иртә. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибраһимова безнең бүгенге чыгарылышта. Барды, күрде, аңлады. Татарстан Республикасы рәисе районнардагы язгы кыр эшләренең барышы белән танышты. Бал кортыдай тынгысыз хәрәкәттә бәрәкәт табып яшәүче умартачының язгы мәшәкатьләре. Музей тулы Аргамак Апастагы туган якны өйрәнү музеенда рәссамнарның 100гә якын от сурәтләнгән эшләре тәкъдим ителә. Бүйек җиңү көне якынлаша. Бүген Казанда җиңү парады репетициясе уза. Шул сәбәпле урамнарның бер өлеше ябыла. Бүген башкалабызның 1000 еллык мәйданы кичке 6дан алып кичке 10га кадәр ябык була. 7 май көнне ябылуга уң һәм сул булак урамнары да кушыла. 8 майда кайбер юлларны бәйрәм төгәлләнгәнче ябачаклар. Бу 1000 еллык мәйданы һәм Бандаренко урамының бер өлеше. Һәр ветеранның тарихы яңгыраш алырга тиеш. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе җиңү бәйрәм алдыннан Бөек Ватан сугышы ветераннары тарихларын кабул итә башлады. Алар барлык гаиләләрдә дә бар. Сез каһарманыгыз турындагы кыскача мәгълүматны һәм аның фотосурәтен экранда күрсәтелгән электрон адреска юллый аласыз. Әлеге материаллар безнең эфирда һәм сайтта урын ала. Аларны 8 майга кадәр җибәрү сорала. Исегезгә төшерәбез, быел үлемсез полкның бөтен ил буйлап йөреше булмаячак. Һәр төбәк аны үз форматында билгеләп үтә. Безнең эфирда батырлар тарихын трансляцияләү җиңүчеләр буынына рәхмәт әйтү өчен бер мөмкинлек һәм горурлык булып тора. Рөстәм Миңнеханов һәм Татарстан авыл хуҗалыгы министры Мөслим районына сәфәр кылды. Мөслим районындагы язгы чәчү эшләре 3-4 көннән соң тәмамланыр дип көтелә. Республика рәисе Минзәлә, Түбән Кама, Тукай, Мөслим районнарының эшен бәяләде. Бу хакта тулырак итеп алдагы язмада. Топливо есть, техника не ломается. Түбән Кама районында чәчү эшләре ахырына якынлаша. Рөстәм Миңнеханов башкарылган эшкә бәя бирде. Рапс кукуруз гына чәчәсе калды. Пока по основным показателям. Барысы 65 ферма хуҗалыгы. Әлеге юнәлеш буенча узган ел белән чагыштырганда 2,5% яхшырак. Минзәләдә дә чәчү эшләре азагына якынлаша. Аерым игътибар терлекчелек юнәлешенә бирелгән. Рабочие места создаются. Эш урыннары булдырыла. Хезмәт хакы яхшы. Һәр тиенне санарга тырышабыз. Сыерларны чиста тотырга автоматик кросс-вентиляция системасы ярдәм итә. Аны Мөслим фермаларында урнаштырганнар. 4000 баштан артык сыер, 18 роботлаштырылган саву җайланмасы. Более 5 миллиардов мы довели до всех муниципальных районов, до всех хозяйств. По личным подсобным хозяйствам тоже средства запланированы. Но пока все проекты, программы все выдерживаем. Тукай районы һәр яклап та алдынгылар рәтендә. Узган ел 190 тоннага якын ашлык җыйганнар. Район развивается. Хорошие перспективы, очень перспективный район. Но и свои сложности. Поэтому, если есть какие-то пожелания, вопросы, пожалуйста. Республика рәисе ветераннар белән дә очрашты. Биредә Бөек Ватан сугышында катнашкан 6 ветеран яши. Дина Нәҗметдинова, Диана Дасаева, Татарстан яңалыклары. Илнең иң яхшы акыл хезмәте ияләре. Горький исемендәге мәдәният үзәгендә ел инженеры Бөтен Россия бәйгесе җиңүчеләрен бүләкләү булып узды. Инженерлык сәнгате яшьләргә бик кирәкле һәм кызыклы. Моны 1нче лицей һәм 3нче гимназия укучылары үз күргәзмәләрендә күрсәтә. Ә аларның өлкән хезмәттәшләре инновацияләр һәм идеяләр өчен лаеклы бүләк ала. Бәйрәм мизгелләре безнең язмабызда. Ел инженеры бәйгесенең тантаналы өлеше алдыннан яшь осталарның казанышлары күргәзмәсе үткәрелде. Мәктәпнең робототехника түгәрәгендә Роман Лисин куркыныч шартларда эшләү өчен механик кул машина җыйган. Мне нравится, это интересно. Мин программалаштыру телләрен, механиканы яратам, кызыксынам.
Алина Касымова һәм Владислав Ларюхин кояш батареялары белән станция төзегәннәр. Ә киләчәктә алар үзләрен югары класслы инженерлар итеп күрә. Мы сдаем физику, планируем сдавать. Biz fizikаны öğrenəbiz. Шул фәннән имтихан тапшырабыз, инженер булачакбыз. Хәзерге дөньяда бу бик тә кирәкле һөнәр. Бу ихтыяҗны Акбарс суднолар төзү корпорациясендә дә раслыйлар. Подводим итоги. Бүген без инженерлык фикерен үстерү, яңалыклар һәм инженерлык һөнәрләрен популярлаштыру буенча конкурска яңакласыбыз. Без моны мәктәптән, күллияттән, бөтен Россиядәге институтлардан башлап эшли башларга җыенабыз. Тамашачыларны һәм конкурс лауреатларын мәртәбәле кунаклар сәламләде. Это именно те люди, которые творят. Сез нәкъ менә яңа уйлап табулар, яңа караклар барлыкка килергә нигез салган кешеләр. Шуңа күрә бездә үсеш бар. Инженер – это единственный человек, который может принять правильное решение. Инженер ул барысы да бик начар булганда да дөрес карар кабул итә алучы кеше. Шуңа күрә бәйрәмегез белән котлыйм. Бәйгеләрдә уңышлар һәм үсеш телим. Бу көнне сәхнәдә заводның иң яхшы 7 новаторын инженерларын хөрмәтләделәр. Алар үз тәкъдимнәрен һәм уйлап табуларын кертеп, предприятиегә йөзләрчә мең сум һәм экономияләүнең хезмәт чыгымнарын китерәләр. Ә заводның әйдәп баручы инженер-конструкторы Елена Цикунова йөзләгән конкурсантлар арасында үз эшләнмәләре өчен Кытайның Россиядәге илчесе бүләгенә лаек булды. Желаю вам удачи, не бояться преодолевать трудности. Уңышлар телим. Авырлыклардан курыкмагыз, иҗат итегез, хыялланыгыз, чөнки хыяллар чынга аша. Борис Бутома исемендәге фонд премиясына 6 ел эчендә Горький исемендәге заводның 60 яшь инженеры лаек була. Бу безнең илнең кече һәм оборона сәләте көннән-көн үсә торган мөмкинлек. Алия Галиуллина, Айгөл Гатауллина, Юлия Озерова, Михаил Коротков, Татарстан яңалыклары, Яшел Үзән районы. Быел Казаннан Лисичанскига 4-нче гуманитар ярдәм җибәрелде. 5 фурлы колонна 90 тонна авырлык тәшкил итә. Приходит? Они постоянно приходят. У них тоже куда идти. Машины пришли, они приходят. Ноя Латыпов гуманитар ярдәмне Лисичанскига кадәр илтә. Очень сильно радовались. Лисичанск шәһәре халкы безнең килгәнне көтеп кенә тора. Бик сөенеп каршы алалар. 8-нче гуманитар поезд составында азык-төлек товарлары, яшелчәләр, дарулар һәм төзелеш материаллары, язакыр эшләре алдыннан ырлыклар да җыеп алып килгәннәр. Особо порадовала просьба лисичанцев. Язгы чәчү материаллары, кишер, суган, үй яну участоклары өчен кирәк булган бөтен әйберне җыюны оештырдык. Без беренче тапкыр шундый йөкне формалаштырдык. Лисичанск шәһәре халкы кишер ырлыклары, утыртырга суган сораганын белгәч, без аеруча сөендек. Сегодня за спиной 5 фур. Барлыгы 5 фура җибәрелде. Даруларына да 2 тонна чамасы. Лисичанск шәһәре халкы һәм җитәкчелеге төзелеш материалларын сорый. Булар барысы да биналарны яңадан торгызу өчен кирәк. Лисичанск ветераннары өчен волонтерлар үз теләкләре белән 120 бүләк җыелмасы әзерләгәннәр. Гуманитар ярдәм җыю көнендә килеп җитәчәк дип планлаштырыла. Дина Нәҗметдинова, Анастасия Аксенова, Ринат Сихибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Җиңү көне бәйрәмнәрендә шәһәр яны поездларында вагоннар саны арта. 8 һәм 9 майда Казан белән Йошкар-Олы арасында өстәмә поезд йөрү планлаштырыла. Шулай ук Казанда җиңү бәйрәме көннәрендә муниципаль машина кую урыннары бушлай була. Паркингның контакт үзәгендә машина куйган өчен түләүнең 4 көн өчен алынмаячагы турында хәбәр иттеләр. Бу 6, 7, 8 һәм 9 май көннәре. Ә менә 3, 4 һәм 5 майда барысы да гадәттәгечә кала. Үзиядә туристлар сезоны ачылды. Быел Үзия утрау шәһәре 500-дән артык теплоходны кабул итәргә планлаштыра. Бу узган ел белән чагыштырганда 3,5 тапкырга күбрәк. Узган ел 140 корабль катнашкан һәм бу иң зур күрсәткеч булган. Апас туган якны өйрәнү музеенда Татарстан Республикасының Аргамак рәсемнәр күргәзмәсе ачылды. Аргамак күргәзмәсе 10 майга кадәр эшли. Биредә Россиянең төрле төбәкләрендә иҗат итүче рәссамнарның 90 эше тәкъдим ителә. 5 миллион ел элек атлар барга килгән булганнар. Һәм алар бик кыска буйлы, 25-30 см биеклегендәге 40 атлар булганнар. Очрашуда район башлыгы Ойра Җиһаншин Республиканың рәссамнар берлегеннән вәкилләр һәм ат өчен җан атып йөрүче эшмәкәрләр катнашты. Атларга карата мәхәббәтне бүгенге көндә олы яшьтәгеләргә инде яңадан хисләргә
каратып, яңадан шул вакытка күчергә мөмкинлек биргәндә, яшьләргә карата инде ул атларга карата мәхәббәтне уяту планнары белән торга инде. Райондашлар, кунаклар, рәссамнарның музей залларында урын алган атларга багышланган иҗади эшләре белән танышты. Биредә авторлары үзләре дә бар иде. Эту картину я назвал «Ожидание». Это кобыла, она ждет маленького жеребенка. Шулай ук чарада рәхмәт хатлары да тапшырылды. Шушы күргәзмәгә килдек, бу күргәзмәне бик әһәмиятле дип саныйм. Ни өчен дигәндә, чөнки авылларны бетермәскә, авылларны яшәртергә, тырышырга, яшьләрне алып калырга, атларны бетермәскә, атларны сакларга. Эдгар Филипповның яшьлек еллары Апас районы белән бәйле. Ул сурәтләгән рәсемдә исә Зия елгасы урын алган. Мое детство прошло здесь, это юность, учился с 1 по 10 класс. Музейда Татарстан рәссамнарының картиналары тәкъдим ителә. 90 рәсем дә атларга багышланган. Әлеге чарада от яратучылар, от асраучылар, шәхесләр, эшмәкәрләр катнашты. Киләчәктә дә бездә шушы атлар белән бәйле булган төрле уеннар, аударыш дип әйтгәндә, ат чабышы, казурлау кебек, бәлкем уеннарда безнең тормышка ашыр дигән нияттә бик матур чараны уздырып ятабыз. Чарада Бөтен Рәсәй рәссамнар союзы әгъзалары тарафыннан районның гүзәл табигатен, вакыйгаларын һәм шәхесләрен чагылдырган сүрәтләр ясау турында килешү төзелде. Җәйге иҗади эшнең төркем җитәкчесе Эдгар Филиппов. Алар июнь аенда районда иҗат итеп, картиналар күргәзмәсен бүләк итеп калдырачаклар. Динә Нәҗметдинова, Гөлнара Сыңгатуллина, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Умартачылар өчен иң кызу һәм җаваплы чорның берсе башлана. Чөнки җәен җыеласы болга нигез нәкъ менә хәзер салына. Бүгенге көндә умартачылар кышлап чыккан умарталарны карау, тәрбияләү белән мәшгуль. Бүген очередной умарта карарга җыенам. Башка умартачылар кебек үк Фидаил ага Вәлиев ишендә умарта сезоны башланды. Көн сайын булмаса да, берничә көнгә бер тапкыр әнә шулай үзенең умарталары янына керә, умарта ояларын карый. Умартасы һөнәре авыр, только нык рәхәт. Сагынып алам язларны, сагынып алам кире кыш беткәнен, үзең теләгән эшең булгач, аның нәрсәсе авыр инде. Фидаил абыйның бакчасында 50ләп умарта бар. Аларны тәрбияләп торганда гына мул уңыш алып була ди ул. Әтиләреннән калган бу шөгыль белән инде 8 еллап шөгыльләнә. Лаеклы ялга чыккач, туган авылына кайтып, яңа йорт тергезә, умарталар белән мауга башлый. Умарта карау җиңел эш түгел, әмма табышын алу күңелле ди умартачы. Узган елгы уңышта сөендергән. Бер умартадан 50 килограммнан 70 килограммга кадәр бал алдык ди ул. Районда бүгенге көндә безнең хәзер төп авыл савыты багаса 330 бар. Төп кеше мотосая. Абылай асылнан менә ул теге мин итеп барам инде, о 5тән 20дән барган кеше где-то 115 кеше. Үзе дә нәкъ бал кырты кебек бер генә минутта тик утыруны хупламый. Хәрәкәттә бәрәкәт дигән тормыш девизы аны бүген дә сәламәт, шат күңелле итеп яшәтә. Ләлә Зайнуллина, Регина Саляхова, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Буа районында Чуаш халкының бөек мәгърифәтчесе Иван Яковлевның тууына 175 ел тулы билгеләп үтелде. Юбилей уңаеннан уздырылган мәдәни чарадан Мөршидә Җиһан репортажы. Үз заманында Буа иязендә 10-га якын Чуаш мәктәбе ачкан мәгърифәтчегә багышланган мәдәни чарага бик зурлап әзерләнгәннәр. Менә һәр милләт үзенең уңган булган егетләре белән барса гырланып яшиләр. Шулар арасында менә Иван Яковлев. Үткән атнада гына әле без булган идек инде Тәтештә, аның туган җирендә, авылында. Ләкин без аны үзебезнеке дип саныйбыз, чөнки ул Сембер губернасының Буа иязендә туган кеше.
Тумышы белән Иван Яковлев Күшки авылыннан, хәзер ул Тәтеш районына керә. Аның дөньяны танып белүе, аң белемгә тартылуы Борындык авылынан башлана. 20-нче елларда Буа районында 80% педагог Чуваш авылдагы педагоглар. Алар Сембердәге Чуваш укытучы мәктәбеннән чыккан, өйрәнеп чыккан булган. Нәкъ шул хакта Иван Яковлевка багышланган күргәзмәдә дә тәфсилләп аңлатты Михаил Вериялов. Иван Яковлевич Яковлев, Чуваш халыкны. Бүгенге күргәзмәне Буадагы Туган як өйрәнү музеенда саклана торган экспонатлардан әзерләдек. Алар Иван Яковлевның Буадагы тормышына багышланган. Һәр экспонатны күз карасы кебек кадерләп саклыйбыз. Чуваш язма теленә һәм Сембер Чуваш укытучылар мәктәбенә нигез салучы исеме музейда гына түгел, халык күңелендә. Иван Яковлевич Яковлевның юбилейni ertelep жетмелбелек шултулдарны яҗибен дәйберне. Без Буа шәһәрендә Иван Яковлевның тууына 175 ел тулуга багышланган зур бәйрәм оештырдык. Ул Буаның Борындык авылында белем алган. Безнең өчен ул якташ буларак та, гомумән Чуаш халкының бөек мәгърифәтчесе буларак та бик кадерле шәхес. Мәдәни үсеш үзәгендә узган бәйрәм тантанасын Буа муниципаль районы башлыгы Ранис Камардинов ачты. Районда милли мәгариф эшчәнлегендә актив катнашучыларга рәхмәт хатлары һәм Буа якташлык җәмгыяте исеменнән әзерләнгән истәлекле бүләкләр тапшырылды. Иван Яковлев юбилейына багышланган бәйрәмдә яшь буын булуы аеруча әһәмиятле дип билгеләп үтте Татарстан Халыклар Ассамблеясы башкарма комитеты җитәкчесе Константин Яковлев. Һәр халыкның байрак булырлык милли каһарманы бар. Чувашлар өчен Иван Яковлев та нәкъ шундый шәхес. Тимирскрашка үзем учны. Сембер мәктәбендә Иван Яковлев барлык укучыларга музыка дәресен укыта. Ул мәктәпне тәмамлаучылар һәрберсе уен коралында уйный белгән. Төрле яктан сәләтле укытучылар әзерләгән Сембер мәктәбендә Иван Яковлев. Ульян өлкәсеннән дә зур делегация катнашты бәйрәм тантанасында. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә Татарстанга, Буа районына, Буа районы башлыгы Рафис Камардиновка, Раис Республики Татарстан Рустем Нургалиевич Миннихановка бик зур рәхмәт. Бергә яшик, шулай. Бергә дус яшәүнең нәтиҗәсе Яшьләр паркы мәйданында да чагылды. Казан шәһәренең Буа якташлык җәмгыяте районда узган мондый төр чараларга һәр вакыт хәер хаклы. Гомумән, Буа якташлык җәмгыяте кысаларында башкарылган Чуваш милли чараларына зур бәя бирелде. Бик бердәм катнашалар барлык безнең чараларыбызда да, спорт буенча да, мәдәният буенча да һәм менә бик дөрес эшләр Иван Яковлевич Яковлевның юбилеен уздыру. Безнең дә үзебезнең бар бит. Каюм Насыйри һәм инде аның казанышлары, Иван Яковлевичның казанышлары үзләренең милләтләре алдында тәңгәл киләләр. Аларны күрсәтергә кирәк, күбрәк аларны сөйләргә. Мондый бәйрәм оештыру үзе дә бер үрнәк. Кунакларга Чуваш халкының милли мәдәнияте, киеме, аш-суы тәкъдим ителде. Шулай ук сәхнәдә Чуваш теле буенча олимпиадаларда актив катнашучыларга грамоталар, бүләкләр тапшырылды. Бүген Буа җирлегендә зур бәйрәм Иван Яковлевич Яковлевның юбилеен билгеләп үтәләр. Биредә остаханәләр, менә элек картла дип аталган алфавит белән кулланганнар чуашлар, ләкин Иван Яковлевич Яковлев яңалык керткәч, яңа алфавит уйлап тапкач, кириллицага күчәләр һәм аларның 4 хәреф өстәле 37 хәреф белән яза башлыйлар. Һәм менә монда элеккегечә шушындый каләм куелган, менә мин дә язып карыйм әле. Бу рәвешле Иван Яковлев Чуваш алфавитына О хәрефен кертә. О хәрефенә Ульяновский шәһәрендә һәйкәл дә ачылган. Белүебезчә, әлеге шәһәр аның тормышында төп урын алган. Ульян өлкәсендә 4 телдә газет чыга. Шулардан Елена Урусметова төрле милләт курчакларын ясап, күргәзмә оештырган. Все из газет сделано. Вот смотрите, татарская. Курчак тулысынча газетадан ясалган, әмма милли костюмның барлык кануннары үтәлеп, зур төгәллек белән эшләнгән. Бу мәсәлән татар курчагы, исеме Өмет. Өмет сүзе чуаш телендә дә өмет. Буада оештырылган әлеге чара Иван Яковлев исемен мәңгеләштерүгә тагын бер этәргеч бирде, өмет уятты. Борындыкта Иван Яковлев укыган мәктәп биналары төзекләндерү мәсьәләсе кузгатылды. Шулай ук Буа якташлык җәмгыяте киләчәктә
Буа шәһәренең бер урамына Иван Яковлев исемен бирү тәкъдиме белән җирле хакимияткә мөрәҗәгать итәргә вәгъдә бирде. Мөршидә Җихан, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Буа районыннан. Олар шоклар, олар утлар. Олар сәхнәне үз иткән артист малайлар, кызлар. Саба районында 8-нче ел рәттән оештырылып килүче Сәйяр театры фестивале турында әнә шулай дип әйтеп була. Бу атнада Саба урта мәктәбе сәхнәсендә балалар бакчалары сабыйлары, мәктәп укучылары үзләренең сәләтләрен театр өлкәсендә күрсәтте. Шын осталарны туплаган жюри төркеме иң-иңнәрне ачыклады. Киләсе язмабыз Саба районыннан. Сәйяр район балалары өчен оештырылып килүче театр фестивале балаларда иҗади сәләтләрен үстерергә зур мөмкинлекләр ача. Ул 8-нче ел рәттән Татарстан Республикасы дәүләт телләрен һәм Татарстан Республикасында башка телләрне саклау, өйрәнү һәм үстерү дәүләт программасын гамәлгә ашыру кысаларында үткәрелә. Теләк белдерүче укучыларыбыз бик күп. Һәм шуның өчен башта сойлап алып, республикага иң лайыклысы барсын дигән максаттан без муниципаль этабын уздырырга булдык. Театраль фестиваль катнашучылары 4 яшь категориясында чыгыш ясады. Нәтиҗәләр дә һәр кайсы арасында аерым ясалды. Безгә бу әкият бик тә ошады, без матур итеп уйнадык. Өйдә рәхәт, өйдә һәр чак күңелле, якыннар бергә булганда гына яшәү матур. Балалар үз уеннары белән тамашачыларга шуны төшендерде. Без инде шушы әкияттә барлык балаларыбызны да катнаштырдык. Безнең төркемебездә 28 бала. 28 баланың барсын да катнаштырдык. Алар инде чын күңелдән бу конкурста җиңәбез дип килделәр. Симет мәктәбеннән килгән бу кызлар үзләрендә оештырылган Нур драм түгәрәкнең активистлары бөек җиңү тантанасы якынлашкан бу көннәрдә алар сугышчан теманы чагылдырып сәхнә чыгышы әзерләгәннәр. Башкару осталыклары да югары дәрәҗәдә дип бәяләнде. Беренче урынны алдылар. Миңа бу рольдә уйнарга җайлы, чөнки безнең өйдә мин дәвәни белән ана йөрүшләрен карыйм, ничек эшләгәнен, шуңа күрә мин дәвәнине гәүдәләндердем. Инде безнең беренче ел булуга карамастан нәтиҗәләребез дә бар. Россия күләмендә үткән конкурсларда без 2нче урынны алдык 2 тапкыр. Сәхнәдәге уенны Мәгариф идарәсе белгечләре белән бергә сәхнәнең шын осталары да бәяләде. Алар өчен театрны яраткан яңа буын, яшьләр үсеп килү аеруча куанычлы. Балалар бигрәк тә ышанучан, шын үз күңеленнән бирелеп уйныйлар. Шуның өчен менә безгә аларны бәяләү бик авыр булды. Аларның менә киемнәре, аларның очып йөрүләре, менә үземне менә яшьлегемә кайткан шикелле тойдым инде менә. Сүзем юк менә, сүзем юк. Шундай искитмәле әзерләнгәннәр. Молодцы. Сәйяр театраль фестиваленең төп җиңүчеләре итеп Олы Кибәче урта мәктәбенең күңелле сәхнә театр коллективы табылды. Алар хәзер гран-при ияләре буларак Саба данын республикада яклаячак. Фәннур Хәсәнов, Раилә Галәвина, Разил Нигъмәтов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Җиңү көне алдыннан Казанда башкорт халык шагыйре Мостай Кәрим повесте буенча зур премьера була. Сюжет үзәгендә яшь сержант танкист тарихы. Ул испан коммунистлары кызына гашыйк булган. Мәхәббәт тарихы сугыш елларында башланып китә. Бу күбесенчә Мостай Кәримнең тарихы һәм режиссерлар аның ихласлыгын экранда да сакларга тырышкан. Картина Мәскәү кинофестивале конкурсы программасына кертелгән. Татарстанлылар премьераны 3 майда Павлюхин урамындагы кинотеатрда яла. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам иттерә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз.